Без бүген бергәләп казанда лагман пешерербез. Моның өчен безгә 100 грамм сыек май, кило-кило ярым ит, уртача зурлыкта 6 данә кишер, 3 баш суган, 2 данә болгар борычы, 5 данә помидор, 9 данә бәрәңге, 5 тырнак сарымсак, 1 банка томат пастасы, 2 аш кашыгы куркума һәм ачы кызыл борыч кирәк булачак. Алдан без казаныбызны яхшылап кыздырабыз. Кызган чуеныбызга казанга май салабыз. Майны яхшы иттереп кыздырып, майыбыз яхшы кызсын өчен бутап та бутап алабыз. Һәм шушы кызган майга Бармак киңлегендә шакмаклап туралган сарык ите салабыз. Итне өлешләп салабыз, бу безнең итебез яхшы өчен, яхшы кызсын өчен кирәк булачак. Менә бер өлешне кыздырып алдык, хәзер без тагы икенче өлеш итне салып, яхшылап бутап-бутап кыздырабыз. Менә без аны тагын бутап алабыз һәм шуннан соң өченче өлеш итебезне салып, яхшы иттереп бутап, кыздырып алабыз. Һәм шушы кызган итләр өстенә суган салып, 5-10 минут кыздырабыз. Шуннан соң токмачлап туралган кишер салабыз һәм помидор өстибез һәм аларны барсын бергә бер 10-15 минут кыздырып алабыз. Шуннан соң кызган яшелчәләр өстенә болгар борычы өстибез һәм Сарымсак салып, аның өстенә бәрәңге салабыз һәм менә бөтен яшелчәләрне болгатып, кыздырып алабыз. 10-15 минут кыздырганнан соң, шушы яшелчәләр өстенә 4 литр су өстибез. Менә хәзер без сезнең белән су өстибез. Һәм аны яхшы иттереп бутап алабыз. Һәм тагы бераз генә су өстәп, бутап җибәрәбез. Һәм шушы кызган шулпа безнең шулпабызга борыч өстибез һәм 2 аш кашыгы тоз салабыз. Шуннан соң шулай ук 2 аш кашыгы куркума салабыз. Бер банка томат пастасын өстәп, яхшы иттереп бутап, бер сәгатькә кайнарга куябыз. Безнең шулпабыз әзер ләнгән арада тыкмач басып, аны икенче бер савытта пешерәбез. Һәм талилкәләргә тыкмач салып, аның өстенә шулпа салып, вак итеп петрушка сибеп, табынга бирәбез. Ашларыбыз тәмле булсын.